Койбыш районы мәдәният йортында әниләргә багышланган «Ана булу изгелекнең тажы» дип исемләнгән бәйрәм чарасы узды. Иң бийек затларыбызга багышланган хөрмәтләү кичәсеннән Мөршидә Җиһан репортажы. Әни дип өздереп эндәшүдән алар синең шатлыгыңны да, кайгыңны да, уйларыңны да белә. Чөнки әни дигән сүз ул үзе йөрәктә туа, ә йөрәктән чыккан сүз йөрәккә барып керә. Әни дип әйттеңме син инде көчле дә, син инде бәхетле дә. Әнә шундый беренче карашка гади дә, әмма мәгънәле сүзләр белән башлады район башлыгы Альберт Рәхмәтуллин әниләргә әзерләгән махсус кичәне. Сегодня хочу всем сказать и всех вас поблагодарить за тот подарок всем матерям нашей планеты, за тот подарок, самый священный, самый большой подарок, наверное, что у нас есть, то, что вы подарили нам в жизни. Сәхнә уртасына күтәрелгән Олы Койбыштан Кәшифә Арысланова, Сания Җиһаншина, Иске Шәшкаптан Минзилә Галләмова күп бала табып үстергән әниләр. Рәхмәт сезгә, Минзилә апа. Исәнлек, саулык телибез. Озак еллар авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән күп балалы әниләр Кышманнан Мөслимә Җәләлиева, Кече Мәмәдән Зоя Шәпиева, Иске Шәшкаптан Мөнәвәрә Әхмәтова, Олы Подберезьедан Анна Чикмарёва сәхнә түрендә бүләкләнде. Баймырзадан Рита Иванова бала үстерү серендә уртаклашты. Чәчәк бәйләмнәре арасында күмелеп калган Рита апа 10 бала әнисе. Яхшы булды. Ютоп кайтып бердәм кыйнана барып эштә барды. Койбыш районынан 100дән артык ир-егетләр махсус хәрби операциядә катнаша. Залның алгы рәтләрендә аларның якыннары, гаиләләре, аларга да чәчәк бәйләмнәре тапшырылды. Бу кичәдә яңгыраган җырлар да, шигырьләр дә аеруча күңелгә үтеп керә торганнардан булды. Әниләрне елмайтты да, елатты да. Үзләренеке янына шит балаларны сыендырган, тәрбиягә алып аларга бар назын биреп үстергән әниләр дә бар. Аларны да зурлап сәхнәгә чакырып котладылар. Койбыш районы әниләргә һәр елны йөрәкләргә үтеп керерлек әнә шундый хөрмәт кичәсе ясый. Мөршидә Җиһан, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.